Юк итәргә мөмкинме ризыкны ягырга, күмергә, нинди очракта мөмкин, нинди очракта юк? Гомумән ризыкта нинди мөнәсәбәт диндә? Ризыкны гомумән динебездә хөрмәт дигән нәрсә бар һәм инде гомумән теге хөрмәт итү генә түгел, монда инде дингә карата мәсәлән теге диндә ризыкка карата аерым ул ризыкны хәерле итеп кулланырга, хәтта теге ризыкның аерым мәсәлән ризыктан калган кайбер кабыклар дип әйтик, яки инде башка әйбер хәтта теге ризыкка кулланырлык хәлдә булмаса да, ул әйберләрне теге атмагыз, чүплеккә җибәрмәгез һәм инде теге хәтта артсагыз да аерым җыеп куегыз, хәтта алар да аннарысын инсаганда җиннәргә бер ризык булып барыр дип килә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның киңәше һәм инде гомумән динебездә инде теге үзенә җитәрлек ризыктан күбрәк хәтта теге куллану яки инде хәтта шушы ризыкны исраф кылу, ул инде ул гөнаһларның телләреннән берсе, ул инде исраф дип санала. Һәм инде Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә: "Кул исрафил харам", ягъни ризыкны шулай күп итеп, күп күләмдә теге шулай сарыф итү, юклыкка, бушлыкка җибәрү, ул инде теге дингә каршы килә торган нәрсә дип килә инде. Һәм инде тырышырга кирәк, күбрәк инде шушы ризыкны тиешле рәвешле кулланып, инде исраф кылмыйча, инде үзенә җитәрлек рәвешле кулланырга. Калганнарын инде мохтаҗларга таратсак, ул хәерлерәк булыр дип килә. Үзебездән шушы тәртипне башларга тиешбез, чөнки инде иләребездә аннарысын шушы теге инде күп исраф кыла торган ризыкларыбыз бозылып ята нитә, шунда күршеләребезгә яки инде мохтаҗларга шуны таратсак, бирсәк, җиткезсәк, ул инде тагын да күркәмлерәк, тагын да инде Аллаһ алдында инде улуг, саваплы гамәлләрдән булып саналыр. Ә менә ишеттегезме соң, телевизордан күрдегезме теге чит илдән кергән ризыкларны күпләп фуму, жагу, юк итү турында? Чөнки телевизор карарга бик вакыт юк, әмма ләкин инде ишетүен ишеттем, радиодан ишетергә туры килде. Инде чынбарлыкта инде әлбәттә теге күбесенчә халык әйткәнчә, чыннан да теге мохтаҗ кешеләргә тарату дин күзлегеннән, әлбәттә инде дин күзлегеннән әйтә алабыз, ул инде бик хәерле булып саналыр.